Рөстәм Нургалиевич, бик зур рәхмәт үзара салымга бирелә торган акчалар өчен. Мактарга куштылар. Рөстәм Нургалиевич, әгәр дә ген бергә дүрт соотношениесе быел да калса, бик әйбәт булыр иде. Бик зур рәхмәт алайса. Аннан соң Рөстәм Нургалиевич, менә әзрәк кенә проблема килеп чыкты. Безнең 14-тә, 15-тә үк теге башлаган идек бит инде эшләрне. Фаслар хәзер теге җәйне көтеп кайчан акча киләсе билгеле түгел инде. Көз көне генә килде бит инде акчалар. Аннан соң инде тендер уздырырга безнең вакыт та калмыйдыр инде. Чөнки теге ноябрь ае җитәдер инде. Авылда мин аны узган да әйткән инде сезгә бу турыда. Менә хәзер инде шушында тендер уздырмагансыз дип, безгә инде 5 айны теге җәй айларын уздыру мөмкин түгел, без аны эшләттек инде. Чөнки теге үз счетларыннан оешмалар безгә эшләп бирделәр. Сельхозхимия оешмасы, юлчы, аннан соң ни инде, доротдел. Хәзер инде ФАСлар теге бер генә ни булган дип, монда теге безгә инде ФАС белән сөйләшербез. Әгәр дә шуны Монда бит ул самовложение ФАС. Халык акчасы инде. Халык халыкка да без теге җавап бирәбез. Рәвештә бирегез бу нине. Яхшы. Мин әйтермен. Бу бит ни, халыктан җыелган акчага субсидия. Бу халык үзе җыйган нигә. Моның формасын нитергә кирәк, уйлап бетерергә кирәк. Аны без квартал саен нитә алмыйбыз. Аны ни, елга бер или уйларга кирәк алдан тендерларны үткәрергә ни булмасын өчен. Чөнки киләчәк акчага планлаштырып. Менә ни, Илнур Рөстәм Нургалиевич, Юк, безнең хәзер бит инде референдум үтә башлады. Расчетный счетта акча булмаса, договор төзеп булмый оешмалар белән. Ә договор төземәгәч, тендер уздырып булмый. Менә шул шул Без безнең практика бар. Акча әле кермәгән очракта да алдан ук тендер уздыру ни. Аның бит акчасы булмаса, тендер узса да эшләмәскә була. Алдан ук моны планлаштыру. Ну, ишеттем мин, формасын уйлап бетереп. Рәхмәт сезгә. Кушырмын, мин киңгә кушырга кирәк. Менә ул, ул программаны нитегез, хәзер теге дөньялар авырая акчалар белән, но бу программаны без барачакбыз әле. 18 елда эшләячәк бу программа. Аннан соң, Рөстәм Нургалиевич, бер генә нәрсә бар, менә авыл җирлекләрендә 5-6 авыл бар. Кайберсендә аның инде действительно теге юлы эшләнеп беткән, бүтән ниләре эшләнгән, менә акчаны кайберсендә әле ярты авылның юллары эшләнмәгән, зуррак авылларның. Менә авылларның теге ихтыяҗына карап, аерым гына җыймыйбыз, бөтен авылдан бер үк төрле суммада җыябыз. Менә авылның ихтыяҗына карап, бу авыл халкы, мәсәлән, 1000 сум да бирергә әзер инде. Мисының инде шул хәтле ихтыяҗы юк, теге авыл өчен генә эшләргә тиеш Сез була. әйтәсез, Аерым-аерым һәрберсеннән аерым референдум үткәрү. Аерым менә шушы сорауны куй. Андый инициатива белән чыктык. Аерым үткәрсеннәр, бу бит нәрсә, теге төрле авыл төрле ни бар. Төрле халәтләр. Төрле юнәлештә аларның кызыксыну. Федераль законнарга үзгәреш кертергә кирәк анда. Федераль законга үзгәреш кертү без үзебезнең ни белән итә алмыйбыз менә референдум. Референдум буенча, федераль закон буенча. Раздельный учет, счет, алар карар кабул иттеләр. Референдум үтә, мин программасын бүлергә менә.